Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Безнең максатыбыз бөтен дөньяга сибелеп яшәүче милләттәшләребезне берләштерү. Бүген безнең программада Әтием кайда Суслонгер Зинур Хөсниярның яңа китабы дөнья күрде. Татарстанда һәрбер ике кешенең берсенең язмышы ничек тә булса шушы Суслонгер белән алган. Күз алдына китерегез. Шундый зур трагедик урын булган. Шундый татар башын ашаган урын бу, шундый кайгылы хәсрәт урын булган. Янгыннан зыян күрүче Ишкин авылы бүген ни хәлдә? Elhamdülillah, ben sizni kötübüz iki kuz bilen. Удмуртияның Ур-Якала авылы халкы мәчет төзелешенә керешкән. Коркмадыгыз алынырга? Неге куркырсың? Безнең эше шу. Всю жизнь эшләдек. Ул каттаган шыйып кына бөтен нәрсә булдыра Аллага шөкер. 130 еллык тарихы булган зиратта Өмә Оренбургтан үз хәбәрчебез. 1910 елда җирләнгән танылган сәүдәгәр Мәхмүд бай Хусаиновның кабре. Казан утлары журналының китап киштәсе сериясеннән чираттагы басма Зинур Хөсниярның Әтием кайда Суслонгер китабы тәкъдим ителде. Әсәрдә тормышта булган чын вакыйгалар сурәтләнә. Төп геройларның зур газаплар кичергәннән соң бүгенге көнгә кадәр исән-сау яшәүләренә соклануын белдерде автор. Чарадан безнең репортаж. Суслонгер дигәннән мин моны малай вакытта ишетеп үстем. Ул бик куркыныч сүз иде. Менә җәһәннәм дип әйтәбез, менә тәмук дибез. Хәтта тәмук белән җәһәннәмгә караганда да минем исемдә калган, менә яшь малай диме? Бу коркынычрак сүз иде. Бабайлар бик теләмичә генә утырды, әйтәләр иде, бик куркып сөйлиләр иде. Ләкин артыгын нәрсә икән, ничек булган, без аны белмәй идек. Нәрсә ул Суслонгер? Бик Ватан сугышы башлангач, 1941 елның июлендә тылдан еракта, хәзерге Мария Республикасындагы Суслонгердан 10 чакрым урман эчендә урнашкан лагерь. Төн вакытында мин үзебезнең авылдагы бабайлар белән бу хакта сөйләштем. Бу ул вакытта да язу максатта булмагандыр име, ләкин менә кызыксынып. Чөнки ул безнең күрше авылда гына, безнең авылдан ерак түгел ул. Бигрәк тә менә бу әсәрдәге китап геройларының авылына ул тагын да якын. Бу хәзер Биектау районының Зур Киек дигән авылы. Ул әсәрдә Киил дип бирә, чөнки әдәби әсәр. Мәдинә ул бүгенге көндә менә 87 яше белән барган Хәдия әби. Әсәрдәге Зәйнәп бүгенге көндә 85 яше белән барган Зәйтүнә. Аны сөйләп утырсаң көне буе сөйли торган, хәл сөйләп бетерә торган түгел, без ничек исән-сау калган, белгән юк анысын нәрсәсен. Алла рәхмәте беләдер инде. Әниебез 65 яшында вафат булды, бу хәлләрне күтәрә алмады. Әнинең бик яратып еш кына әйтә торган сүзләре бар. Ул Хәйр Фатиханы безнегә әти бирде. Әти Хәйр Фатихасы белән яшибез дип әйтергә ярата ул. Әлхәмдүлилләh, бүген менә безнең Дәвәни, ул минем әни инде Хәдия, әни бүген көндә 8нче дистәне ваклый. Аллага шөкер, әлхәмдүлилләh. Бүген көндә аның 15 баласы, 10 оныгы, 10 онык чыгы бар. Менә шулар тәрбиясендә матур гына иттереп яшәп ята, Аллага шөкер. Бүген көндә безнең Дәвәтинең, Шәйхи Дәвәтинең аның рәсеме сурәте дә юк. Менә мин бик теләр идем, бик хыялланам, шушы Зәйтүнә апа һәм әнием исән булганда, аларның менә икесенең фотосыннан мин Дәвәтинең фотосын сурәтен ясатырга. Татарстанда һәрбер ике кешенең берсенең язмышы ничек тә булса шушы Суслонгер белән алган. Күз алдына китерегез. Шундый зур трагедик урын булган бу. Шундый татар башын ашаган урын бу, шундый кайгылы хәсрәт урын булган. Мин шәхсән үземнең дә бабам Суслонгер үткән. Онытырлык түгел дә, һаман 1941-42 елларда хәрби өйрәнүләргә алынган үзебезнең солдатларны ник шул кадәр җәзалаганнар соң дигән сорау борчый. Баксаң, ул вакытта лагерь командасын хәрбиләрдән түгел, ә җирле НКВД кадрларыннан сөйгәннәр икән. Ә булар инде репрессия корбаннарын мәсхәрәләп шактый тәҗрибә топлаган. Кешелек сыйфатларын тәмам югалтканнар.
Бу җирләргә аяк басуга яңалык эзлибез. Табыла, могҗиза кебек. Минем максат Суслонгер андагы хәлләр турында язу түгел иде. Әгәр дә максатым андый булса, мин документаль китап язган булыр идем. Мин әдәби әсәр яздым. Бу китап бармактан сорып кына язылмады. Төгәл, конкрет фактлар буенча язылды. Аның прототиплары, аның бик күп. Алар хәзер дә Аллага шөкер күбесе исән сау. Алар авылларда, шәһәрләрдә яшиләр. Һәм ömür boyu менә şu facianı, Суслонгер faciaсын, soğuş faciaсын дип әйтергә кирәкме? Йөрәкләрендә тинеп яшиләр. Мин менә бу китапны авылдашым Фәрида апага Зиннурның автограф белән алып кайтырга уйлыйм. Ул шулай ук сугыш чоры буласы, әтисе Суслонгерда булган. Һәм алар кызлар белән җыелышып, арба тартып, аларга ашарга иткәннәр. Мен әйтсәң Суслонгердан дисәң, бөтенесе әйтә, ул теге солдат утырган җирендә. Сразу безнең Суслонгерның шундый славасы алды, безнең, как сказать, безгә на всю жизнь печать. Шул җулда, вот менә бу җулдан как раз алар лагерьга киткәннәр. Менә шушы җирдә постсовета җирне алып, решили построить мечеть. Как дань памяти этим же солдатам и как бы для жителей поселка Суслонгер вот такой мечеть. Безгә Тушындый Суслонгерда бер дә уйламаган җирдә Тушындый мәчет булу бик зур безгә. Дәрәҗә. Инде менә хәзер миңа 85 яшь, Тушында тудым, Тушы Суслонгерда мин. Үстем, әтиләр, әниләр. Вот бик авыр вакытлар булды. Ул ипи әйтерлек түгел балаларында. Эшлекнең хәле. Ел сайын бу җирләргә килеп дуга җиткерү фараздыр. Алар бит көтә. Искиткеч гүзәл табигать кочагында торабыз. Тик матурлыгына соклану түгел, моңсулык катыш хис били күңелне. Тар юллы кукушка поезды шушындагы аш, ялангаш солдатлар кесеп төягән агачларны станциягә илтә. Монда күпме күз яше. Үткәннәр хәтердә. Ләйсәнә Садретдинова, Владимир Гурьянов, Наил Абдуллин, Татарлар, Казан, Суслонгер, Мари-Эл Республикасы. Инде алдагы тапшыруларыбызда игълан ителгәнчә Курган өлкәсе Шадрин районы Эшкен авылы 7 май көнне булган янгыннан бик каты зыян күрде. Бөтен дөнья халкы дәррәү күтәрелеп ярдәм кулын сузды. Без исә изге гамәл кылучылар хакында һәр даим җиткереп килдек. Бүген авыл ни хәлдә икәнен үз күзләребез белән күреп, милләттәшләребез белән оралашып кайту исәбе белән юлга кузгалдык. Курган өлкәсеннән Ләйсәнә Садретдинованың махсус репортажы. Без юлга төрле сәбәпләр буенча чыгабыз. Билгеле, иң мөһиме милләттәшләребез артыннан дөнья гизәбез. Менә аларның яшәешен яктыртабыз. Хәзер без Курган шәһәрендә. Билгеле, бу сәяхәтебезнең дә үз сәбәбе шушы өлкәдә узган янгыннар. Инде белгәнебезчә, Курган өлкәсе Шадрин районы Йылдыз Эшкен авылы янгыннан бик каты зыян күрде. Бөтен дөньяга сибелеп яшәүче милләттәшләребез ярдәмгә ашыкты. Беренче булып билгеле шушы өлкә җитәкчелеге. Берничә минуттан без Курган өлкәсе губернаторы белән очрашачакбыз. Сүз нәкъ менә шул янгыннан зыян күрүчеләр турында барачак. Ни кызганыч, безнең төшерү төркемен очрашуга кертмәделәр. Берничә кадрлары белән урындагы хезмәттәшләребез бүлеште. Безне борчыган сорауларга шушы җирлек татарлары җавап бирде. Хәзер менә безнең очрашу булды. 70 кешенең проблема, мәшгуләнең. Примерно 30%-тан күбрәк. Көнгә 500 меңлекләр и көнгә бер нәрсә эләкмәй. Шул кешеләргә без ярдәм итәргә хәзер план ясыйбыз. Хөкүмәттән дә бик зур ярдәм килә, алар ясыйлар аларга. Мал да бирәләр, ясыйлар, сарайлар ясыйлар, малга мунчасын да ясап бирәләр, заборын да куялар. Кемнең янган складлары, складларын ясап бирәләр. Техника буенча тоже бар. Безнең Курган хөкүмәтеннән дә бик зур ярдәм килә. Билгеле, шушы мизгелдән без авылга күчәбез. Халык белән очрашып, аларның фикерләрен тыңларга ашыгабыз. Елга аша
Mana mening skalatlar nimalar, budaylar nimalar unda sama yonib burdi bu yoqqa. Res. Masjidga kelib jetdi. Masjidda sama tuqradi, как будто men qo'rqqan. Necha xo'jalik? 200 da Vlay sona restoranda 228. Alhamdulillah, mana sizni kutamiz ikki ko'z bilan. Mana shunday yamni zo'raymiz edi bizning. Hozir telefondagina qoldi. Telefondagina qoldi. Yamni jir bulg'at. Mana yoqda qorag'ay. Erta bilan tursin sanduqachlar yig'lab turg'ani. Erta bilan gumbo keraksa qo'rshiga kirabizda. Gumboni jiyabız. Mana yoqqa kirsak jilakda bor edi. Вот shunday halga laktik yondiq. Mana men qorayim ha bu qorag'aylarga. Ular yongan biz. Mening ko'zning namasi внутренний память. Ularni qora ko'rsatmayman. Saqtat qarayta hatta. Yashil ko'rsatdi. Sulay olmay bu yashib chiqdi. Bu mana bizning uyimiz. Ne оформлен bu. Qog'ozi yo'q edi. 17 yil biz onun bilan turdik. Qog'ozsiz. Ko'pmi balag'iz? Eche. Shu munda tutlar endi. Sizniki fermerskiy xozyaystvosining yerlarmi, mallarmi? Yer. Yer edi. A mallar munda nima? Mallar bizning o'zimizning. Личные пособия. Sigir, sora, endi tovuq, Biz bor edi. Boshqa bor edi. 120 kvadratli uy, 2 etajli bizning, o'sta podval. Muncha biz bor edi. Bu sizning котельник ustuyindami? Turmush qoldi. A balalaringizga necha yosh? Yigitga 18 bo'ldi. Qizga 17, kichik yigitga 7. Hozir qayerda turasiz endi? Biz hozir соседний rayonda, Shatrov rayonida dеревня Смолина. Ana tug'anlarmi? Yo'q, so'radik, berib turdilar bizga. Berib turdilar. Bizning mana 2000-yillarni shunday situatsiya bo'ldi. Yer yash молодой семьяга берали жерлер oldik. Bizga что потом государство блушкало еще идти deyib soluna boshladik, как говорится. Потом bo'lib ketdi shulay, что bir yildan so'ng обращаться etdik, kolxozlar o'tib ketdi. Bu yerlarni передавайтdilar госнисонтga. Bütün namalarni biz ular bordik, как говорится, полагается. Mana ha yonib ketdi. Mana bu uyga men bir nima poyga полагаться etmay, atining uyina прописаться etgan, propiska bosma shu uyga men как сертификат nima berdilar. A sizning atimda? Atini men o'lib ketdi. Mana uyimda mana olus tugul kartma shu uyini как бы shunga bo'ldi. Bu тоже yonib ketdi, shu uyda тоже. Anda ko'maga sertifikat. Ona 4 ta tushunanlar bizga kvadratura bo'yicha. 4 million 500 ming. 300 ming ha. Anda kim turadi, ili yo'qmi? Turmaymiz endi, shu uyda solamiz, bunda da sola olmaymiz bu yerda. Sizning dokumentingiz qancha? Bu uyga yerda sola olmaymiz. Zo'r yigitim 18 yoshda bo'lib, как говорится, men buluş yibersak, как говорится, avvalda тоже qolam diye o'zimni 18 yosh bo'lganda armiyan yerib qo'ytadi, xizmat etib, ondan уже ona da yurulagali kerak. Men тоже yerlarni shapirsak, onda endi sertifikatga solib chiqsak, bunda o'zimiz tirishib Ishkin ул tarixiy avul. Әлеге авылдан менә күргән өлкәсендә 18 татар авылы булса, шуның ondan артыгы нәкъ менә шушы Ishkin татарлары, шушы авылдан чыккан татарлар. Хәтта Шиләбе өлкәсенең 3 татар авылы да авылында яшәүчеләр дә шушы авыл нәселеннән. Весть, которую мы услышали в начале мая, она, конечно, коснулась многих наших челябинцев, жителей области, потому что выходцев из Курганской области у нас много. И в первый же день стали люди просто сами приезжать, привозить помощь. И Конгресс татар Челябинской области стал центром, таким волонтерским центром. Сначала отправляли просто на личных машинах, чтобы быстрее груз уходил, чтобы как-то хотя бы помочь. Связывались с активистами села Юлдус. И сегодня мы привезли уже, можно сказать, такой большой гуманитарный груз на грузовых автомобилях. Самое необходимое. Сегодня мы разговаривали уже и с учителями, с педагогами, с сотрудниками школы, с жителями села. То есть уже круг вопросов, круг проблем, он вырисовался более четко. Поэтому я считаю, что мы как ближние соседи, конечно же, в беде не оставим, потому что татары во все времена жили очень дружно,
умели и могли помогать. И вот так вот всем миром мы, конечно же, победим любую беду. Я желаю всем жителям этого села, конечно же, терпения, сил, все это преодолеть, и чтобы они знали, что они не одни. Devam ederбез. Бәйсәнә Садретдинова, Владимир Гурьянов, Татарлар, Курган өлкәсе. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә Удмуртиянең Ур-Якала авылы халкы мәчет төзелешенә кирешкән. Куркмадыгыз алынырга? Нигә куркырсың? Безнең эше всю жизнь эшләдек. Ул каттаган шыйып кына бөтен нәрсә булдыра Аллага шөкер. 130 еллык тарихы булган зиратта Өмә Оренбургтан үз хәбәрчебез. 1910 елда җирләнгән танылган сәүдәгәр Мәхмүд бай Хусаиновның кабере. 9 ел мәчетсез, әмма дини йолалар үтәлә, гает намазлары укыла. Удмуртиянең иң борынгы авылларының берсе саналучы Ур-Якала авылында бу. Инде үз көчләре белән мәчет салырга ниятлиләр һәм эшкә кирешкәннәр дә. Җирле хәбәрчеләребез Ур-Якалада булып, төзелеш эшләренә күз салды. Шушы Ур-Якала авылында табылган булган кабер ташына 700 ел тула. Һәм инде без аны әйтәбез инде, безнең якларда менә Удмуртиядә ислам диненең рәсми телгә алынуына 700 ел дип әйтәбез. Ул инде ислам дине аңа хәлдә булган инде монда, Болгарда яшәгән инде беләбез инде. Археологлар әйтү буенча, бу кабер ташы инде бу дәлилләнгән факт дип әйтегәндә, моны беренче инкар итеп булмый, ла илаһа илlallah дигән сүзләр язылган, димәк, монда мөселманнар яшәгән шушы авыл җирлегендә. Борынгы заманда. Инде авыл үзе 1646 елларда нигез салынган. 1870 еллардан башлап монда мәчет эшләгән, 30 елларга хәтле. Бабам монда мулла булып торган монда. Әбиемнең атасы була инде. Алар келген булганнар Казандан, теге Поволжьеда ашлык ел булган. Күпмәрдән алар булган. Ятыны берәкләргә күч килгәннәр ич ашлыктан нетеп инде халык. Итене монда келеп утырган Шафи бабамыз безнең. Ур-Якала 90 ел мәчетсез, 70% халкы татарлар, 30-ы бисермәннәр. Катнаш авыл булса да, ислам гореф-гадәтләре, юлалары саклана. Христиан динен тотучы бисермәннәр аларга хөрмәт белән карый. Туган як тарихын өйрәнүче Илмир хәзрәт Касимов әйтүенчә, кайчандыр алар да исламда булганнар. Ур-Якалада уртак саналучы чәчүгә чыгар алдыннан корбан китерү юласы да сакланган. Гаит намазлары укыла. Бригадный донга бутанда ыйлайдык. Шунда уздырайдыгенде гаит намазларын. Соңра ул безнең җимерелде. 3 бер туган Әлфәтулла, Илфат, Әлфрит Тютиннар Васил хәзрәт белән киңәшләшәләр дә мәчет утыртырга ниятлиләр. Шушы авылда туып үскәннәр. Әлфрит абый әнисе Нәкыя апаны тәрбияләп шушында яшиде. Ике ир туганы да ерак китмәгәннәр. Күрше-тирә авылларда гомер кичерәләр. Туган авылларында әниләре янына җай чыккан саен килеп йөриләр. Мәчет өчен җир дә эзлисе булмый. Туганнарының бушаган йорт ишек алдын салыйлар. Авыл уртасында диярлек. Татарлар яшәүче тирә-як авылларның барысында да мәчетләр бар. Ур-Якалага да ярмый нуры иңсен, иман яңарсын диләр алар. Эшләр күзгә күренеп тиз бара. Диварлар инде күтәрелгән. Махсус осталар ялламаганнар. Төзелеш эшендә кемнең осталыгы бар, шул эшли. Авыл халкы да ярдәм итә. Килгән һәркем эш киемен киеп алып, кулыннан килгәнчә кушыла. Булдыра алганын эшли. Тютиннар аларга рәхмәтле. Булай ясарбыз, булай ясарбыз, туры. Манара ясаучы һәм ярымай чүкүче останы да читтән эзләргә туры килмәгән. Күрше Кистем авылында бер туган Фәрид һәм Рәшид Касимовлар изалашканнар. Тимер эшендә тәҗрибәләре зур. 3 көндә ясаганнар. Гәрчә моңа кадәр мондый эшкә алынганнары булмаса да. Куркмадыгыз алынырга? Нигә куркырсың? Безнең эше всю жизнь эшләдек. Ур-Якала мәчете зур түгел. Хәер, авылда таралып утырганга гына зур күренә. Әйтүләренчә, бары 30лап йортта яшиләр. Шушында яшәгән, динебезне тоткан, саклаган әби-бабаларыбызга дуга кылырлык урын булырга тиеш диләр бер туганнар. Шуны да әйтергә кирәк. Кистемдә күпчелек халык Касимов фамилиясын йөртсә, Ур-Якалада Тютиннар. Шуңа да быел гадәткә кереп баручы Касимовлар җыенын киңәйтеп, чүпче татарлары җыены итеп уздырырга әзерләнәләр. Шушында Ур-Якалада. Ә мәчетне Удмуртиядә исламның 700 еллыгына багышлап август айында ачырга ниятлиләр. Удмуртиядән Нәзир Нуманов, Фәнзилә Салихова, Татарлар.
Оренбург өлкәсендә язларын һәм көзләрен җирләр коры чакта зиратларда өмә уздыру гадәти хәлгә әйләнеп бара. Оренбургның үзендә генә дә зиратларның саны ярты дистәгә җитә. Аеруча алар кала читендә урнашкан. Шулар арасында шәһәр уртасындагы иң борынгысы, бай тарихлысы. Бу елны өлкә үзәгендә өмәне оештыручы шәһәр татар милли мәдәни мөхтәрияте булды. Әлеге иске татар зираты якын чамыннан 130 еллар элек ачылган. Мөселман зиратында борынгы кабер ташлары кемнәрнеке, анда нинди танылган милләттәшләребез җирләнгән? Сорауларга җавап киләсе видеоязмада. Сүз Фирүзә Сәләмовага. Бу елны да һәркем үзе белән крәк, тырма, себерке кебек эш кораллары алып килгән. Флюра Алимгулова әбисенең каберен чистарта. 1965 елда җирләнде. Оренбургта яшәгән озак елларны. Үзе инде Эмирсин әби безнең бик кылда туып үсте. Язулары әзрәк кояш алган. Шуңа күрә без инде яңартабыз, Алла бирсә. 1893 елда рәсми рәвештә ачылган бу мөселман зираты борынгы кирпич койма белән уратып алынган. Зиратка Орская урамы ягыннан 2 парапет баганалары булган кирпич капка аша кирелә. Капкадан үзәк аллея бара. Бу исламга хас булган җирләү эшендә минимализм. Бу 1910 елда җирләнгән танылган сәүдәгәр Мәхмүд бай Хусаиновның кабере. Әйе зиратның көньяк өлешендә, керү капкасыннан ерак түгел, үзәк аллеядан уң якта кара мәрмәрдән 2 стела. Иң танылган һәм иң бай татар сәүдәгәр миллионер һәм меценатларның берсе Мәхмүд бай Хусаинов белән хатынының кабере урнашкан. Олы абыйлары үлгәч, Мәхмүд бай капиталның төп варисы һәм гаиләнең хәйрия эшчәнлеге традицияларын дәвам итүче булып кала. Оренбург губернасы үсешенә зур өлеш керткән Мәхмүд Хусаиновның кабере һичшиксез мемориаль һәм мәдәни кыйммәткә ия. Ул 20 гасыр башы монументаль сәнгате һәм татар эпиграфикасы үрнәге. Бу зиратта танылган өч бертуган Хусаиновларның икенчесе Гани бай да җирләнгән. Яңа ысул буенча җәдид укытулар ача ул. Кызлар мәктәбе оештыра. Ул вакытта ул оештырган мәктәпләр әнә шул Камалия мәктәбе, Фатима Адгамова мәктәбе була. 1892 елда әлеге зират проектын тәкъдим итүче, шулай ук өч бертуган Хусаиновларның иң танылганы Хусайния мәдрәсәсен төзүче Әхмәтбай Хусаинов була. Ул Казанда җирләнгән. Оренбургның иң борынгы мөселман зиратында каралмаган ташландык каберлекләрдә, кибеп кырып ауган агачларда бихисап. Мөселман зираты 1970 еллардагы күп санлы каберлекләр булуга карап, 20 гасырның 80 еллары башында тулысынча ябылган. Әлбәттә, мондый мәләрнең әһәмияте зур. Халыкның күпчелеге якыннарының каберлекләрен карап, чистартып тора. Шулай да мөселман зиратларда гомум күренеш җанга тынычлык бирә торганнардан түгел. Бу эш даими булырга тиеш дип саный милләттәшләребез. Оренбургдан Фирүзә Сәләмова, Татарлар. Бүгенгә сезнең белән сау булашабыз. Тапшыруыбызны Разил Вәлиев шигырь юллары белән төгәллибез. Туган телдә җырлый шишмә, туган телдә шаулый таллар, туган телдә дәшсәм генә, туган җирем мине аңлар. Туган телдә дәшсәм генә, туган халкым мине аңлар. Ана телебезне кадерләп, саклап яшик. Сау булыгыз.